Түбән Каманың Бакый Урманчы исемендәге 2-нче гимназиясендә башлангыч сыйныфлар беренчеләрдән булып атнасына 5 көн укуга күчкән. Безнең өчен бик яхшы булды бу. Без бу 5 көнлеккә күчкәнебезгә бик шат. Программаны без тулысы белән үтеп бетерә алабыз. Программалар шулай төзелде. Балалар хәзер шимбә көне түгәрәкләргә рәхәтләнеп йөри, дәрес әзерләргә дә күбрәк вакыт кала диләр. Миңа бик ошый. Без гаилә белән бик күп вакыт үткәрәбез. Гаилә белән йөрергә ярый, авылга кайтып килергә ярый. Без Түбән Камада мәктәп директорлары белән дә, мәгариф идарәсе җитәкчелеге белән дә аралаштык. Иң кызыгы шул, 5 көнлек укуга күчүнең белемгә ничек тәэсир ясаячагы турында әлегә беркем дә тирәнтен уйланмый дигән фикер калды. 5 көнлек уку программасы буенча укытабыз. Чөнки балаларга күбрәк әти-әниләре белән аралашу, ял итү, уен җитеп бетми бүгенге көндә. Гимназиядә 1000-нән артык бала укый. Аларның яртысы башлангыч сыйныфлар. Моңарчы шимбә көнне 3 дәрес була. Физкультура, рус әдәбияты, татар әдәбияты. Хәзер физкультураны гомумән укымыйлар. Рус әдәбияты белән татар әдәбиятын дәрестән тыш чаралар хисабына укыталар. Белгечләр әйтүенчә, дәрестән тыш чаралар ирекле булып кала. 5 көнлеккә күчүнең нинди авырлыклары бар? Ул туган телләр өчен авырлык. Бу вакытта татар теле предметы, мәсәлән, татар телен алсак инде безнең телне, аның сәгатьләре саны кими. Моны Биектау районының Әлдермеш авылында да дәлиллиләр. Монда балалар 6 көн укый һәм 5 көнлек укуга күчәргә җыенмыйлар. Күчсәң башка уку планын сайлыйсы була диләр. Анда дәресләр кимрәк. Сыйныфына карап 4 я 3 сәгатьне кыскартырга туры киләчәк икән. Укыту планнарын чагыштырып карасак, бу инде һәр сыйныфка төрлечә булганда. 7-нче класс укыту планын алабыз икән без, атналык максималь нагрузка 36 сәгать дип. Инде 5 көнлек укыту планында ул күрсәтелгән, мәсәлән, 32 сәгать кенә. Рус теле атнага 6 сәгатькә сан исәпләнгән икән ул атнага 5 көн укыймы, 6 көн укыймы, ул 6 сәгатьлек программаны үтеп бетергә тиеш инде. Менә шуны үзегез күз алдына китерегез. Әлбәттә, монда безнең укытуның сыйфаты аксаячак дип уйлыйм мин. Кайсы фәннең сәгатьләрен кыскартуны мәктәп үзе хәл итәргә тиеш. Кыскарган очракта нинди фәннәрне кыскарта алам? Рус телен кыскарта алмыйм, программа саны күләмле. Математиканы мин кыскарта алмыйм, бердән күләмле, икенчедән шулык рус теле, шулык математика бердән дәүләт имтиханына бара, ЕГЭга бара инде алар, буларга беренчедә тиеп булмый. Химия, биология һәм башка фәннәрне карасак, аларның программалары тагын шулык. Туган телләрне без карыйбыз икән, туган теленең шулай ук үзенең программасы бар, үтәлергә тиешле аның эштәлеге бар. Менә монда салярга кирәк була инде. Менә шулай, 7 юл чатында торган мәсьәлә булганга, туган тел сәгатьләрен киметү ихтималы булганга да, монда 6 көн укыйлар да инде. Ни өчен әле мин башка фәннәргә тулысынча укытырга мөмкинлек биргән вакытта, менә бу туган телне кыскартырга тиеш. 5 көнлек укыту планына күчәм икән, мәсәлән, миңа ул туган телләрне кыскартырга кирәк булачак. 5 көнлек укуга күчү өчен тавыш биргән әти-әниләр бу нечкәлекләрне беләме икән? Мәктәпләргә атнасына күпме укуны сайлау мөмкинлеген бирүче канунда да ак таплар барлыгын белгечләр ап-ачык әйтә. Моның максаты татар телен мәктәпләрдән чыгару. Уку предметы буларак та, укыту теле буларак та татар телендә укытылырга тиеш түгел. Федераль хөкүмәт үзенең теләген шундый нормативлар аша билгеләй. Аларның куллары чиста, закон рәвешендә укырга мөмкинлек бар. Әгәр сайласагыз, теләсәгез, мөмкинлек бар укый аласыз. Ләкин инде татар телендә укысагыз, татар теле предметы укысагыз, сезнең уку шартлары авыррак булачак калганнарга караганда. Сезгә туган тел җәза булып кулланыла. Әллә моны белеп, әллә белмичә, бүген Казанда дистәләгән мәктәп 5 көн укуга күчкән инде. Монда сүз башлангычлар турында гына бармый. Бу күчешнең дәресләр саны кыскарудан тышта үз авырлыклары барлыгын әйтәләр Мәгариф министрлыгында. Атна дәверендә безнең дәресләр саны ортачак. Шәһәр мәктәпләрендә бала саны бик күп. Шуңа күрә бу инде тискәре ягы була икенче сменага. Чөнки икенче смена уку вакыты башланганда ул күчерелә, тагын да узынатыла. Атнасына 5 көн укыргамы, 6 көнме, һәр мәктәп үзе хәл итә диләр Мәгариф министрлыгында. Монда әти-әниләрнең теләге дә, мәктәпнең мөмкинчелекләре дә исәпкә алына. Таяк 2 яклы. Бер яктан балаларга 2 көн ял булса, икенче яктан йөкләмә арта. Чөнки шимбәне бушаткач, калган көннәрдә өлкән сыйныфларда әйтик 6 дәрес түгел, 7 дәрес укырга туры киләчәк. Әле бит түгәрәкләр дә бар. Димәк, бала вакытын иртәдән кичкә кадәр мәктәптә уздырырга тиеш дигән сүз. Biz bulayda 5 künni 6 saat okuyuz. Şimbe künni biz 5 saat okuyuz. Demek bizim şimbe derslerin tüy günlerge ırgıtırga turu kile hem ol 7'şer saat bula. Demek biz balalar iğe qaytıp kireler 4. yartıdağına.
Көн сайын 6 көн рәттән укый икән бала, бер режимга күнегә ул шунда. Аның уку тәртибе дә әйбәтрәк шикелле күрәм мин үзем. Һәм уку нәтиҗәсе дә әйбәтрәк кебек. 5 көн укып, 2 көн ял итү ничек кенә кызыктыргыч яңгыраса да, әти-әниләрнең барысы да аны сайлый дип әйтеп булмый. Аңа каршылар да бар икән. Безнең күп әти-әниләр киресенчә бу режимда калырга дип сорыйлар. Шуңа күрә монда әйтергә гомумән ярамый, что бөтен әти-әниләр сорый 5нче көн режимына күчәргә. Монда шутларга кирәк, карарга кирәк, фикерләшергә кирәк, и уңай юлын һәр мәктәпкә үзенә табырга кирәк. 5 көнлек укуга күчү ул безнең мәгариф системасы өчен яңалык. Күчкән мәктәпләрдә белем сыйфаты үзгәрмәс дип әле беркем әйтә алмый. Әлегә сынау чоры. Бу сынауда туган телләрнең сынатмауы мөһим. Фәйрүзә Мәҗитова, Владимир Гурьянов, Яңа гасыр каналы.